Бүгін шәһәребезнең Загыс бүлегендә Әгерҗе авылында яшәүче Латифуллиннар һәм Бикмөхәммәтовлар гаиләләрен 55 еллык юбилейлары белән кутладылар. Шул еллардан соң күпме сулар аккан, күпме язлар килгән, нинди генә тормыш мәшәкатьләре күрелмәгән. Район җитәкчелеге барлык азнакайлылар Әгерҗе халкы исеменнән тәбрикләү теләкләрен аларга район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев һәм биләмә башлыгы Назиф Хәсәнов җиткерделәр. Иллалтыға кеткен берсін Құдай, әлі тағын бірге, мына шошайтып матур етіп, балалар қуанышында дүниелер тыныш болып, бір-біріңіздің қадірін, құрметін көріп, бір-біріңізді енді зорлап матур етіп яшырған насип болсын сізге. Сізге күз рахматты. Шошылай, елына етмем, шошылай ұзын ғұмыр бірге тату яшырайым, сіз бізге өрнек. Сабый колхозда механизатор Рәсимә апа сыйыр сауучы булып эшләде. Тырыш гаилә. Үрнәк гаилә икәнегезне беләм. Чын күңелемнән сезне дә менә шушы улы бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Сезгә Аллаһ Тәгалә хәсрәт күрмичә, матур итеп яшәргә, матур итеп тормыш итәргә, балалар куанычында яшәргә насип булсын иде. Улар килгән татарның гореф-гадәтен саклаучылар да сез бит әле. Шулай бит бүгенге көндә менә түбәтәйле абыйлар, алар инде карап туймалы абыйлар бит инде. Ул түбәтәй Her vaxtsız hədəqətdə Əli Bazabir Paşan Palama traktöründə idik, Paşan Palama maqsasında Əli bugün salıb ağızlısınız, Əli bugün kurslara gələtəsiz. Şuna sizə güzel rəhmət, malatsıyım. Kişiləşi, yıllar uzğan, küpme dağın atqan, bu tabiqat sizni tuğan dağ axırı, şəfqətli bolğuz balam deyib yaratqan. Başımda mutlular nəfəret izlərində. Matır qurban gününüz bilən sizə hər vaxtda sələmətlik bir vaxtda olmasın sizdən. Matırlığınız, bəxtliyiniz biz sizə yaratlarız. Biz indi Allah'a şükür 55 yıl oldu. 2 bala üstürdük. Kız bilen malay. Bizler üstürmüşleri bile yaşınlar. Sabırlık. Sabırlık gerek. Nasıl sabırlık gerek? Әгерҗедә doğmuştum. 40 yılga 7 klas bitirdim. Şoförlük okudum. Ondan sonra armiyada hizmet ettim. Traktörle okudum. Ömür boyu teknikada işledim. Men Mərbağış avulunda doğdum. Men kuyovga chiqdim 68'de. 3 balamiz var. 3'ümüz de kız. 3'üsünün 7 ona. 7 ona. Nesiye sendiren şarkı